TV. Сәлем дуслар, нихаят 2020 елга аяк бастык. Рәхәтләнеп ял иттек, гомумән яңа елны яллардан башлап җибәрүе рәхәт. Буш вакыт күбәя, акча кими. Рәхәтләнеп яраткан шөгыльләрең белән мәш киләсең. Җырчыларыбыз да шулай саныймы? Буш вакытларында ниләр майтаралар икән? Әйдәгез үзләреннән сырык. Эфирда яшьлек тавышы һәм мин Гөлназ Асаева. Яңа ел җитүен җитте, ләкин яшьлек тавышының кагыйдәләре үзгәрмәде. Бүген без йолдызларыбызның берсен узатабыз. Яшьлек тавышында премьера, әйдәгез каршы алып клибын да карап китик. Юк шул. Мин зарлана белмим. Мин тез шүгә белмим язмышыма. Мин сикереп торам кай чагында. Йыгылыплар китсәм, ялгыш кына. Izləmədim, min küplərgə üzüm əlitirək. Yaşav rəhat mina, çünki biləm, kimgədir min əli bikirək. Yaralmağan biz biz yaralgan bары yaratırgan. Biz yaralgan bары tire-yüngə bәхет şatlıq nuru taratırgan. Üzlərimə İrinlərim hər şaq yılmayğan. Bardır indi bula tırğandırır, çarasızdan qoyşaq yılağan. Yaralmağan biz zarlanırğa, biz yaralgan bары yaratırgan. Biz yaralgan bары tire-yüngə bәхет şatlıq nuru taratırgan.
Беркем белми күңелемдә ниләр, Серләремне сатмый күзләрем. Юк куркытмый мине кеше сүзе, Һәр чак әйттем әйтер сүзләрем. Яралмаганбыз без зарланырга, Без яралган бары яратырга. Без яралган бары тирә-юньгә, Бәхет, шатлык нуры таратырга. Бәхет, шатлык нуры таратырга. Бигрәк авыр язмыш язган миңа, Авыр тормыш йөген сирәргә. Яратмыймла менә шулай итеп, Моң зарларны ятка сөйләргә. Киләсе җырчыбыз буш вакытларында китап укый, кунакка йөри, кошагында кино карый, ашарга пешерә, илһам килгән чагында гомумән җырлар яза икән. Барысы да кәефенә карап. Бүген дә ул безгә үзенең җырын бүләк итә, димәк, кәефе күтәренке. Әйдәгез карыйк. Иркәм синең кыйгач кашлар, барлыгач канаттыдай. Күрүгә үгә сириттең, тылсым бар карашыңда. Сию салават күпере, икебез арасында. Ясын иде гомерлеккә тик сине яратырга. Кара күзләреңә карап, кара күзләреңә карап. Бәгыркәем жан кисәгем, тоям яратуыңны. Йөрәгемдә тик син генә, яшем синең өчен генә. Сиңа гына, багышлыймын җырымны. Йөрәгемдә тик син генә, яшем синең өчен генә. Сиңа гына, багышлыймын җырымны. Яратырып яшәтүчем, син уемда хыялда. Асыл кошым, сандугашым, күңелемнән югалма. Яшәү үзе олы бәхет, сөяр кешең булганда. Офукка кадәр сузылган, бергә атлар юл алда. Кара күзләреңә карап, кара күзләреңә карап. Бәгыркәем жан кисәгем, тоям яратуыңны. Йөрәгемдә тик син генә, яшем синең өчен генә. Сиңа гына, багышлыймын җырымны. Кара күзләреңә карап, кара күзләреңә карап. Бәгыркәем жан кисәгем, тоям яратуыңны. Йөрәгемдә тик син генә, яшем синең өчен генә. Сиңа гына, багышлыймын җырымны. Кара күзләреңә карап, кара күзләреңә карап. Бәгыркәем жан кисәгем, тоям яратуыңны. Йөрәгемдә тик син генә, яшем синең өчен генә. Сиңа гына, багышлыймын җырымны. Кара күзләреңә карап,
күзләреңә карап, бәгыркәем җан кисәгем, тоям яратуыңны. Йөрәгемдә тик син генә, яшим синең өчен генә. Сиңа гына, багышлыймын җырымны. Дуслар, кемнәр әле белмей, җырчыларыбыз өчен TMTV каналының рәсми сайтында тавыш бирергә мөмкин. Җырчыларыбыз сезнең гадел бәйне көтә. Кирегез, күрегез һәм яраткан җырчыларыгыз өчен тавыш бирегез. Алло, Аиша. Җитте инде өйдә монсаланып утырырга. Киен артыннан кирип алам хәзер. Киттек бүләк титергә. Birga idik biz hamon, endi men yolg'iz qolam. Seni saqlay olmadim. Bugun sening to'y kuning, bugun sening to'y kuning. Chaqirmading da meni, nega bo'lay ishlading, nega aldading meni? Seni qarg'adim, xayr o'zing bilasan. To'yg'izni o'zingni ko'zga berni ko'rinmay, kelma seni ko'rasan, kelma menim yashaysan. Kunda bugun qorong'i, sizning to'yga бит қараңғы, сіздің тойға бөлектір. Мені ұныттың, енді бүтен керектір. Еске түшер әлі өткенлер, біздің яқ, біздің ұрам. Әрініп еларсың, ләкин ол шағында енді мен болмам. Sizning to'yga bo'lakdan meni unutdim, endi butan kerakdan. Esga tushar o'tganlar, bizning yo'q, bizning o'ram. Erinib yig'larsan, o'z chog'imda men bo'lmam.
Зарина Асылкаева бүген янәдән безнең баскычларыбызда һәм аның яраткан шөгылен магай берегез дә күз алдына китерми. Буш вакытта мин җырлар язам, күңел тынычлыгына карап, я күңелле җыр, я бераз моңсурак була ди үзе. Димәк, бу кызыбызны без автор башкаручы дип игълан итсәк тә бер дә ялгышмабыз. Назлы язның матур бер көнендә кинәт кенә килдең каршыма. Күз карашың синең шул мизгелдә йөрәгемдә яндырды утлар. Йөгереп кенә килер идем янарыңа, көттереп торма мине син чакырсаң. Арабызда булган Өч көн ялгыш булмагандыр бит, кемнәр генә аңладыр икән миңа. Көн синең сурәтең эзлимен, сулар һава кебек син кирәк. Үзәгемә үтте күз карашың, кил бәгърем бул миңа терәк. Йөгереп кенә килер идем янарыңа, көттереп торма мине син чакырсаң. Арабызда Өч көн ялгыш булмагандыр бит, кемнәр генә аңладыр икән миңа. Бары берничә генә көн үтмәсә, мин сине эзләп табармын, бел шуны. Бер күрешү мизгеле йөрәгемә сөю барлыгына бирде ышаныч. Йөгереп кенә килер идем янарыңа, көттереп торма мине син чакырсаң. Арабызда булган Өч көн ялгыш булмагандыр бит, кемнәр генә аңладыр икән миңа. Йөгереп кенә килер идем янарыңа, көттереп торма мине син чакырсаң. Арабызда булган Өч көн ялгыш булмагандыр бит, кемнәр генә аңладыр икән миңа. Арабызда булган Өч көн ялгыш булмагандыр бит. Лилия Хасанова буш вакытларында кул эшләре белән шөгыльләнә. Бисердан матур зауклы ташлардан төрле бизәкләр ясый, шигүле аппликациялар ясап сәхнә киемнәрен тулыландыра һәм әлбәттә чын татар кызы буларак үзебезнең татар халык ризыкларын пешереп, кунаклар кабул итәргә ярата. Бер сүз белән әйткәндә, вакытын юкка уздырмый. Бүген ул яшьлек тавышында шулай ук лидерлар рәтендә. Әнекәйем дә минем бергә
әнекәйемнең йомшак кулынан сыенырга иде кышагына балачакка кайтып яңадан сыенырга иде кышагына балачакка кайтып яңадан. Тиңеләр идем синең күңелеңне, шиксез киңлегенә дәрьяным. Кечкәйгенә әнекәм йөрәгеңә сыйган бөеклеге дөньяның. Кечкәйгенә әнекәм йөрәгеңә сыйган бөеклеге дөньяның. Тормыш матурлыгын күрер өчен гомер бүләк иткән ул миңа. Гомер бүләк иткән ул миңа. Ул миңа. Киләсе җырчыбызның буш вакытлары гомумән юк диярлек. Әле концертларда, әле съемкаларда, я яңа җыр белән мәшгуль, я яңа клипны дөньяга китерү белән шөгыльләнә. Экраннарыбызда иң көчле тавыш ияләренең берсе игътибар экраннарга. Нигә син сөеклем үзгәрдең, очкыннар ситмиләр күзләрең, син диеп өзелә үзәгем, ярату хакына түзәмен, сөеклем син генә куярдың, күңелдә сагышлар балатын, читләшеп араны саваттың, оныттың син мине оныттың, оныттың син мине оныттың. Юлларны туманнар каплады, эзләдем мин сине тапмадым, югалту ачысын кичереп, тик сине юк сынган чакларым, сөеклеме син генә куярдың, күңелдә сагышлар балатын, читләшеп араны саваттың, оныттың син мине оныттың, оныттың син мине оныттың. Шиңеде ул терелмәссең инде, мәхәббәт гүлен син кырыттың, әлләсең башкага юлыктың, оныттың син мине оныттың, сөеклеме син генә куярдың, күңелдә сагышлар балатын,
Дуслар, кемнәр әле безнең социаль челтәрләренә язылмады, тизрәк кирип язылыгыз. Татмус ТВ каналы сезнең белән дуслашырга тели. Instagram челтәрендә безнең Team TV онлайн исеме буенча кирип таба аласыз. Шулай иң кайнар яңалыкларны контакт челтәрендә һәм YouTube каналында карарга мөмкин. Дуслар, алга таба дәвам итәбез. Бик тә кызыклы, бик тә уйландыра торган бер хәбәребез килеп ирешкән. Мондыйрак ул, тормыш шундый, мәхәббәт төрлечә була. Кемдер бәхетле, кемдер югалып кала. Менә нәкъ әлеге сүзләрне бергәләшеп ачыклыйк әле. Сез ничек дип уйлыйсыз? Seni күргәч сүзсез калдым, син ишем шатлыгым, мин сиңа ялкын салдым, яратып туя алмадым. Эх, мәхәббәтем, җилкендерә күңелне, сине генә уйлап йөрим, яратамын үзеңне. Эх, мәхәббәтем, җилкендерә күңелне, сине генә уйлап йөрим, яратамын үзеңне. Сине уйлап таңнар ата, күңел сине ярата, күзләрем синең якта, беләмен синең хакта. Эх, мәхәббәтем, җилкендерә күңелне, сине генә уйлап йөрим, яратамын үзеңне. Эх, мәхәббәтем, җилкендерә күңелне, сине генә уйлап йөрим, яратамын үзеңне. Эх, мәхәббәтем, эх, мәхәббәтем. Тормышыбыз гөле булсын, мәхәббәт дөрләп янсын. Сөюлебез чәчәк атсын, гомерләр парлы булсын. Эх, мәхәббәтем, җилкендерә күңелне, сине генә уйлап йөрим, яратамын үзеңне. Эх, мәхәббәтем, җилкендерә күңелне, сине генә уйлап йөрим, яратамын үзеңне. Сине генә уйлап йөрим, яратамын үзеңне. Буржуй төркеменең лидеры Артем буш вакытым күптәннән булганы юк инде. Нәрсә белән шөгыльләнгәнемне дә оныттым. Дөресен генә әйткәндә, буш вакыт булса, әскәр улым белән уйнап үткәрәм. Шуннан да рәхәтрәк шөгыль юк минем өчен дип җавап бирде. Дөрестән дә якыннарың белән вакытыңны үткәрергә ни тора? Все, Чре, Бунга Сунгуса, Буржуйка Продакшн представляет. Әнем, сәл әле мине. Кызым, минем эшем бар. Бар уйнап тор, яме? Бар. Алло, Әйе, кайчан кайтасың? хәзер кайтам. Кайчан? Кайтам. Син
bitmenim Kıyaşım Şeşekli Güzel yazım Günde bülek Yitesin Yüreğinin barın nazım Yıldızlar kul Jirde bersin Makabetten Dingiz gettin Durmuşunun Bar mağnası Süyen sine Anıkası Düşümdeki Hıyalımsin Şeyimdeki Şekerimsin Xuday birgen Altın balık Günleşsinler Bütün halık Yıldızlar kup Jirde versin Makabetten Dingiz gettin Durmuşunun Bar mağnası Süyem sine Harekası Senin bilen Dar yollar ki Sandık aşka Davuşun ting Her bir sözün Bir yudum bal Menge minem Yanımda kal Yıldızlar kal Jirde birsin Makabetten Dingiz gettin Durmuşumnun Bar mağnası Süyen sine Anıkası Jirde birsin Makabetten Dingiz gettin Durmuşumnun Bar mağnası Süyen sine Anıkası Шулпан Ахметжанова буш вакытында кибетләрдә йөрергә ярата. Аның өчен әйберне сатып алу мөһим түгел икән. Кәеф булмаганда матур әйберне киеп карау да күңелне күтәрә ди Шулпан. Әйдәгез җырчы кызыбызның клибына да күз салыйк. Şiverlendim, matturlandım, üyezlendim, yassandım. Şatlığımdan uçraşuğa, yanlarına aşkındım. Küttüm, zargıp bittim, niye seni kilmedin? Sine şunday ağdakşı dip bilmedim, min bilmedim. Küttüm, zargıp bittim, niye seni kilmedin? Sine şunday ağdakşı dip bilmedim, min bilmedim.
үзләреңне уйнап түгел, тирән уйлап сөйләргә. Ни чәчсәң шуны җыярсың дип халык белеп әйтә. Синең кебек алдакчылар ялгыз калалар хәтта. Инде хәзер кичер димә, яраттың дип алдама. Мәхәббәт дигән хисләрдә йөрәк тик бер алдана. Инде хәзер кичер димә, яраттың дип алдама. Мәхәббәт дигән хисләрдә йөрәк тик бер алдана. Йөрәк тик бер алдана. Узган атнада премьера булып кергән җырчыбыз ныклы адымнар белән тавышлар җыеп алга атлый. Әфәрин, без сине чын күңелдән котлыйбыз һәм клибыңа күчәбез. Кышкы мәшет зәңгәр күкләр сыман, Җанга тыя аның җылысы. Нигә икән кайтам аңа һаман, Кинәт әгәр килсә елыйсы. Монда җиңел, монда никтер рәхәт, Монда тынычланам көчне табып. Күңел илһамланадыр ниһаят, Бу бинада пани уйны ярып. Кышкы мәшет, Кышкы мәшет, Мәшет төптең шәһәр кайный күктән, Гадел булырмы соң чамасы. Һәммә сизәм кемдер төпсез күктән, Мине сынап карый ахырсы. Монда җиңел, монда никтер рәхәт, Монда тынычланам көчне табып. Күңел илһамланадыр ниһаят, Бу бинада пани уйны ярып. Кышкы мәшет, Кышкы мәшет. Йөрәгемдә ваклык әрәп бетә, Өметләнеп аңа ялварам. Һәм рухыма шушы мизгәл җитә, Сулыш алып яшәргә тагын. Монда җиңел, монда никтер рәхәт, Монда тынычланам көчне табып. Күңел илһамланадыр ниһаят, Бу бинада пани уйны ярып. Монда җиңел, монда никтер рәхәт, Монда тынычланам көчне табып. Күңел илһамланадыр ниһаят, Бу бинада пани уйны ярып. Кышкы мәшет, Кышкы мәшет.
Барысын да ачыкладык, барысын да белдек, үзебезгә файдалы хәбәрләрне истә калдырып язып куйдык. Димәк, бүгенгә саубуллашсак та була. 1 сәгать дәвамында сезнең белән булдым мин Гөлназ Асаева. Киләсе атнада күрешербез. Исән сау булыгыз.